إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah Teala aytadi: "Ya iymon keltirgan bandalar, Alloh taoladan haqiqiy qo'rquv bilan qo'rqingiz, ular ko'ringiz musulmon qalindagina deydi. Ya ayyuhan nasu taqu robbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida va khalaqa minha zawjaha va batha minkum rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha faqulu qawlan sadida." Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi va ala sahbihi ajmain. Assalomu alaykum va rahmatullahi va barakatuh. Taqvolikning ma'nosi ham foydalari. Biz o'zgan jumadan boshlagan edik. Aytdi kishi Alloh taolo qo'shgan amallarni ishlab ham harom qilgan amallardan tiyilib yashasa, u taqvo bo'ladi degan. Alloh taoladan qo'rqqan kishi buning ismi atalar taqvo kishi deb. Taqvolikning ma'nosi Alloh qo'shganlarini o'tiy, haromlardan tiyilar. Bunda endi kira 5 vaqt namoz, roza tutib, haj qilib, ham haromlardan tiyilu. Allah Teala aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu taqulloha haqqa tuqatihi va la tamutunna illa va antum muslimun." Ey iymon keltirgan bandalar, Alloh taoladan haqiqiy qo'rquv bilan qo'rqingiz. Ular ko'ringiz musulmon qalindagina, ya'ni Allohga bo'ysungan qalindagina. Inna akramakum indallohi atqakum innalloha alimun xabir. Al-Hujurat surasi 13-oyatda Alloh taolo aytadi: "Desakda Alloh taolo qarshısında eng hurmatligingiz deydi. Ol eng taqvo bo'lganingiz deydi. Kim Alloh taoladan ko'proq qo'rqa, Alloh taolo qarshısında eng hurmatli bo'lib sanaladi. Alloh taolo endi bizning boylikqa da qaramay, bizning bo'yga da qaramay, matrullikqa da qaramay, u qori bizning taqvoligimizga. Kim ko'proq Alloh taoladan qo'rqa, ol eng hurmatli kishi sanaladi Alloh taolo qarshısında. Kishining Alloh azobidan saqlanuvi, taqvo bo'luvi tuvandagi narsalar ko'rsatilgan. Alloh qo'shganlarni o'tav. Ya'ni taqvo bo'lishi uchun kerak 5 vaqt namoz o'qish, roza tutish ham boshqa. Ikkinchisi uning siylaminda, tilining endi sug'unudan, yolg'ondan, g'aybatdan, kishilarni kimsituv ham boshqa narsani saqlaydi. Uchinchisi uning oshigan rizqida, u halol rizqni oshirib, haromdan tiyiladi. Onun qarashında taqvo kishi yorim shara xotinni qaramay, jurnalda bulamı, telefonda bulamı, ili bulay bulamı. Beshinchisi onun qo'lida taqvolik bilini. U bir kimga da so'qmay, ham onun qo'li gunohli narsalarga so'zilmaydi. Oltinchisi onun ko'ngilida. Taqvo kishining kunchiligi bo'lmay, kunchiligini bitira, takabbirlikni bitira. Shu nafrat qilsa saqlamay, ularning qo'yi hasratlarga shotlanmay. Beshinchisi uning niyatida. Har vaqt ixlosga qirilgan kishi, uning maqsadi Alloh taolaning rizoligini olish, kishilarning rizoligini olish tugul, kishilarning maqtovini olish tugul, Alloh taolaning rizoligini olish. Agar kishi shu sifatlarga ega bo'lsa, u taqvo kishi bo'ladi. Şuşa taqvo kishilarga Alloh taolo narsa va'da qiladi. Birinchisi, Alloh taolo u kishini yarata boshlaydi. Ya'ni mana shu 7 sifatni o'tagan kishi u taqvo bo'ladi. Taqvo kishiga narsa bo'ladi. Eng birinchisi, Alloh taolo shu kishini yarata boshlaydi. Mana dalil Qur'onda Alloh taolo aytadi: "Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa innalloha yuhibbul muttaqin." Ali Imron surasi 76-oyatda Alloh taolo aytadi: "Kimda kim Alloh taolo bilan tuzilgan kelishuvni to'lisincha o'tasa, uning g'azabidan saqlansa, ya'ni taqvo bo'lsa, desakda Alloh taqvo kishilarni yaratadi." Buni Qur'onda dalil keldi. Alloh taolo taqvo kishilarni yaratadi.
Безгә бик мөһим Аллаһ Тәгалә безне яратуы. Кемне Аллаһ Тәгалә ярата икән, ул дөньяда да бәхетле була, кабердә дә, кыямәт көнендә һәм иҗмака керә. Икенчесе, тақва кешегә Аллаһ Тәгалә рахимле була. Моңа дәлил: وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Әл-Анғам сурасы 155 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һәм бу без индергән бәрәкәтле китап Коръән, аңа ярыгыз һәм тақва булыгыз. Бәлки сезгә Аллаһ рахимле булыр." Икенчесе, тақва кешегә Аллаһ Тәгалә рахимле була. Рахимлеге нәрсәдә күренә? Кайсы әйберләрдә ул күренә? Беренчесе, күңел тынычлыгын бирә. Тақва кешегә Аллаһ Тәгалә күңел тынычлыгын бирә. Икенчесе, балаларның тәрбияле булуы була. Өченчесе, авырулардан, кайгылардан имин булып яшәве. Дүртенчесе, яхшы эштә эшләве. Кыямәт көнендә җәннәткә керүе. Булар бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ва рахимлеген күрсәтә. Менә әйттек, өченчесе, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә, ягъни икенчесе рахимле була. Рахимлелеге Аллаһ Тәгаләнең булуы күңел тынычлыгы бирә. Балалар тәрбияле була, тақва кешенең. Авырулардан, кайгылардан имин була. Яхшы эштә эшләве дигән. Андары өченчесе, Аллаһ Тәгалә кешегә хаклык һәм ялганны аера белү сыйфатын бирә. Әгәр кеше тақва булса, хаклык һәм ялганны аера белә башлый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману, ин таттақуллаха ядж'ал лакум фурқана, ва юкаффир анкум сайyi'атикум ва яғфир лакум, валлаху зул фадлил азим." Әл-Анфал сурасы 29 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, әгәр дә сез Аллаһтан курыксагыз, ди, Аллаһ Тәгалә сезгә фуркан бирер. Ягъни хәлал белән харамны аерыр. Гөнаһларыгызны кичерер." Аллаһ Тәгалә зул фадлил азим, ди, Аллаһ Тәгалә фазилатлы һәм бийек зат. Әл-Анфал сурасы 29 аят. Аллаһ Тәгалә олуг нимәт иясе дигән. Әл-Анфал сурасы 29 аят. Шушы аятта да безгә әйтә, Аллаһ Тәгалә аеру сыйфатын бирәчәк тақва кешегә. Араб телендә әл-фуркан дигән сүз хаклык һәм ялганны, хәлал һәм харамны аера торган сыйфатны аната дигән. Әгәр дә кеше тақва булса, тормыштагы сынаулар алдында югалып калмаячак. Аллаһ Тәгалә аңар һәр вакыт яхшылык һәм начарлык, ялган һәм дөреслекне аерырга ярдәм итәчәк. Авырлыклар килгәч, бәла каза килгәч, Аллаһ Тәгалә ул аңар шундый аера торган сыйфат бирәчәк. Бишенчесе, Аллаһ Тәгалә кешегә бәрәкәт бирә, тақва кешегә. Моңа дәлил: "Валау анна ахлал кура аману ваттақау, лафатахна алейхим баракат минас самаи вал ард." Әл-Агъраф сурасы 96 аят. Аллаһ Тәгалә әгәр дә авыл, ягъни авылда яшәүчеләр, шәһәрдә яшәүчеләр иман китерсәләр, беренчесе, икенчесе тақва булсалар, без аларга күктән һәм җирдән бәрәкәт ишекләрен ачар идек, ди. Әл-Агъраф сурасы 96 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, буламы авылда яшәүче, буламы шәһәрдә яшәүче, иң беренче Аллаһка ышанса, аның китабына ышанса, аның пәйгамбәренә ышанса, һәм Аллаһ Тәгалә кушкан буенча яши башласа, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә, ди, һәм Аллаһ Тәгаләдән курка башласа, тақва булса, күктән бәрәкәт индерер идем, ди, һәм җирдән дә бәрәкәтен бирер идем, ди. Әмма әгәр дә кеше тақва булмый, иман китермәй икән, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирми. Мал-мөлкәтен бирә, байлыкны бирә, но байлыкны, мал-мөлкәтне бәрәкәтен бирми. Балалар бирә, но балаларның бәрәкәтен бирми. Тормышны бирә, но тормышның бәрәкәтен бирми.
Бәрәкәт булсын өчен кирәк беренче Аллаһка ышану, Аллаһ кушкан буенча яшәү, икенчесе Аллаһ Тәгаләдән куркып яшәү, гөнаһлардан сакланып яшәү. 5 вакыт намаз укып яшәү. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен дә бирә. Һәм җирдән дә күктән дә бәрәкәтен ишекләрен ачармын ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә таква кешеләргә бөтен яктан да үзенең нимәтләрен бирәчәк. Күктән бәрәкәт ишекләрен ачу, яңгыр, бәрәкәт яңгыр булачак. Җирдән бәрәкәт булачак. Ягъни күктән яңгыр явы, әле ул җитми, җирдән дә бәрәкәт кирәк. Аллаһ Тәгалә күп итеп яңгырны бирә, бәрәңгесе чиреп бетә мәсәлән. Шуның өчен күктән дә кирәк бәрәкәт, җирдән дә бәрәкәт кирәк. Уңыш кирәк. Уңыш булсын өчен ике яктан да, җирдән дә, күктән дә бәрәкәт кирәк. Яңгыр да кирәк. Һәм җирдән дә уңыш булуы кирәк. Җиләк, җимешләр бирүче төрле үсемлекләр аната дигән. Таква булганнарга өчен Аллаһ Тәгалә аларның факирлектән, ачлыктан һәм корылыктан саклый. 6-нчысы. Аллаһ Тәгалә таква кешегә һәр авырлыктан да чыгу юлын күрсәтә. Һәм һәр эшен дә җиңел кыла. Моңа дәлил Ат-Талак сурасы 20-нче аят. «Ваман яттақиллаһа ядж'ал лаху махраҗа». Кемдә кем Аллаһның газабынан сакланса, Аллаһ аңар авырлыктан чыгу юлын күрсәтә. Мәсәлән, кешенең тормышында авырлыклар килә. Бәла-казалар килә. Кеше авырта башлый. Моңа шифа кирәк. Арабызда кешеләр үлеп китә. Күңелгә җиңел түгел. Именно шушы бәла-каза килгән вакытта таква кешегә Аллаһ Тәгалә чыгу ишеген күрсәтәм ди. Тагын дәлил бар. Юнус пәйгамбәрне Аллаһ Тәгалә китерә мисал итеп. Юнус пәйгамбәр үзенең халкына килеп дингә әндәде. Халык аны тыңламады. Дингә килмәде. Юл куркытып китте. 3 көн бирелә сезгә, 3 көннән соң Аллаһның газабы килә дип. Шушы шәһәрдән китте. Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтенә башка. Аллаһ Тәгалә аңа рөхсәт бирмәгән иманнан китәргә. Юл корабльгә барганда давылга эләгә, корабльдән төшә. Анда аны кит подхватывать итә, кит эченә керә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Нух пәйгамбәр кит эчендә ди, 3 караңгылык эчендә ди, миңа дуа кылды ди. Төннең караңгылыгы, диңгезнең караңгылыгы һәм кит эчендәге булган караңгылыгы. Шушы 3 караңгылык эчендә ди, сәҗдә кылып Аллаһ Тәгалә дуа сорады. Ла илаха илля ан субханака инни кунту миназ залимин. Синнән башка илаһ юк. Син бөтен кимчелекләрдән пак. Мин үз-үземә зулым кылдым, гаделсезлек кылдым дип Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, әгәрдә ди моңар хәтле ди мине искә төшерүче булмаган булса ди, ягъни таква булмаган булса ди, без кит эчендә ди аны кыямәт көнгә хәтле калдырырык ди. Әмма Аллаһ Тәгалә шушы таква булган сәбәпле кит эченнән чыгара. Бәла-казадан чыгу ишен күрсәтә. Менә ни өчен бик мөһим буларак таква буларак Аллаһ Тәгаләдән куркып яшәргә. 7-нчесе. «Ваман яттақиллаһа ядж'ал лаху мин амрихи юсра». Кемдә кем Аллаһның газабынан сакланса, Аллаһ аңа эшендә җиңеллек бирә ди. Талак сурасы 4-нче аят. Җиңеллек бирә. Бәла-казалардан чыгу ишекләрен күрсәтә. Вакыт кеше шише булмаслык авыр хәлләргә очрарга мөмкин. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгаләнең аңа карый, таквамы бу яисә юкмы? 5 вакыт намаз укыймы, ураза тотамы, харамнан сакланамы? Бәла-каза килгәч, Аллаһ та шуңар карый. Әгәр дә таква булса, Аллаһ Тәгаләнең хәлен җиңеләйтә. Таква булмаса җиңеләйтми. Андара таква кеше җәһәннәм өстендә сират күперен җиңеллек белән үтәчәк. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, сезнең бөтенегездә җәһәннәмнән узачак ди. Тамук утыннан. Сират күперен. Без синең Раббың катгый карары булды ди. Бу синең катгый Раббың карары булды ди. Соңыннан таква кешеләрне без коткарачакбыз. Гаделсез кылучы кешеләрне ди. Имансызларны һәм гөнаһлыларны анда тезләнгән хәлендә калдырачакбыз ди. Марьям сурәсе 71-72 аят.
Kıyamet gününde Allah Teala sirat köprünü koyar. Жерден жұмаққа көпір астына тамып қала. Шушы көпір бойынша Мұхаммед пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, ул қылыштан да үткенрәк, шәштән дә нечкәрәк ди. Шушы сират көперен без үтә алабыз, үзебезнең тақвалыкка гына карап ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кемдер уртасында мәтәлеп төшеп китәр тамукта, кемдер сразу төшеп китәр, кемдер яшен тизлеге белән үтәр, кемдер җәяп үтәр, кемдер үрмәләп үтәр. Үрмәләп үтәүче әйтер, әлхәмдә котылдым бу азабыннан дип әйтер. Әле безнең сират көперен үтәчәк булар. Бу Аллаһ Тәгаләнең катгый карары булды ди. Аллаһ Тәгалә тақва кешеләрне коткарыр ди тамугытыннан ди. Гөнаһлы кешеләрне тамукка атыр ди. Һәм 9-нчысы тақва кешеләргә Аллаһ Тәгалә җәннәт бирәчәк. Иннал муттақина фи мақамин аминин фи җаннати ва гуюн. Ад-Духан сурасы 51-52 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Дөрестә тақва кешеләр имин урында, җәннәт бакчаларында һәм чишмәләрдә булачаклар" ди. Духан сурасы 51-52 аятта. Менә тагын бер кабатлап әйтәм. Аллаһ Тәгалә тақва кешеләргә күп ниъмәтләр бирә. Бу дөнья ниъмәтләр бирә, һәм теге ниъмәтләр бирә. Бу дөньяда тақва булыр өчен кирәк Аллаһтан куркып яшәргә, намаз укырга, ураза тотарга, хаҗ кылырга, харамнардан сакланырга. Әгәр дә кеше харамнардан сакланса, Аллаһтан курыкса, намазларын үтәсә, Аллаһ Тәгалә шушындый 9 төрле ниъмәт бирәчәк. Әйттек инде, бу дөньяда рәхимле булачак. Бәла-казалардан, авырлыклардан чыгу ишеген күрсәтәчәк. Айыруын бирәчәк, хәләл белән харамны аерачак. Сират күперен үтәчәк, җәннәткә керәчәк иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә барчабызга да тақвалыкка ирешергә һәм бу дөньяда, ахиратта да бәхетле тормышта яшәргә насыйп итсен. Амин. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассаляму дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيموا الصلاة.